Кеше тормышындагы һәр көн гади генә түгел, сөенечле шул ук вакытта истәлекле үтә. Узып баручы атна зәйлеләр күңелендә нинди мизгелләр белән уелып калган. Моны белешү өчен без шәһәрдәшләребезнең үзләре белән аралаштык. Бу атнамы шундый эссе, шундый рәхәт, шундый матур. Мин җәйләрне бик яратам, эссе көннәрне. Ә гаиләгездә? Гаиләбездә 2 кызыбыз бар. Иптәшем бар. Бунугымы 9 классны бетерде, менә экзаменнар бирде бик әйбәткә. Безнекеләр яхшы эшләсеннәр, сугышта безнекеләр җиңсеннәр, әзрәк халык әзрәк кырылсын, барысы да ярдәм булсын. Бардык Курбанбәйгә бәйрәмгә, кешеләр белән сөйләштек. Санаторийда булдым, менә кичә генә кайттым санаторийдан. Шулда рәхәтләнеп җал иттем. Балалар 75 яшькә подарили путевку.